хис-тойгылар минем теге шундый күңелдә шундый тынычлык иңә, күңелгә шундый рәхәт, әйеме? Кызу көн булганга күрә теге эскә салкын су сибәләр бит инде кайнар су, әйеме? И шундый теге тәнгә рәхәт булып китә, тәнең сулыйсы килә башлый. Һәм дә инде шушы сипкән сулар безгә әлбәттә инде киләсе тормышыбызда зур йогынты ясаячак. Минем әбием әйтмешле, шушы сулар безнең гаилә тормышына бик зур йогынты ясый. Әлбәттә, һәрберебез теләгән телекләр алар тормышка аша. Беренче тапкыр булдымы бүген? Бүген беренче тапкыр булды, чөнки бездә авылда андый бәйрәм үткәрелми. Сездә авылда кайда ул? Кайбыш районы Олы Тәрбит авылында. Анда инде керәшеннәр күпләп яшийме? Безнең авылда керәшеннәр күпләп яши. Бездә инде күбрәк Петрау, Тройсын бәйрәмнәре үтелә. Билгеләп үтелә. Сез кияүдәме соң? Киевдә дисәм дә була инде, булачак ирем минем янда, күргәнсездер инде.